тапшырыбызны башлыйбыз дуслар. Барчагызга да хәерле иртәләр һәм имин көннәр теләп, экраннар алдына 50 ел элек Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында якты дөньяга аваз салган хөрмәтле милләттәшебез Гөлфия Адылша кызы Шакированы чакырып алам. Күркәм юбилее белән ихластан ана әтисе Адылша Гилманович, әнисе Халида Исмаиловна, улы Дамир, килене Раилә, оныгы Айдар, апасы Әлфия Адылшевна, җизнәсе Рива Рәшитович, племянницасы Альбина, племянниге Алмаз, кудагысы Гөлфирус, энесе Илгиз, тормыш иптәше Наташа, балалары Илдар һәм Илнар, абыйсы Фәрит, тормыш иптәше Фәхимә, бала оныклары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 50 ел элек, бары 1 ел аралары белән безнең гаиләдә икенче кызыбыз туды. Хәзердә исебездә бу шатлыклы мизгелләр. Апасы янәшәсендә ул бик матур килеш, икәү, дус һәм тату булып үсеп җиттеләр. Гөлфиябез бик яшьли бар эшкә дә әйрәнде. Башлап авылда, аннары Сызрань шәһәрендә күчеп китеп, намуслы хезмәт сөрде. Бүгенге көндә исә ул Мәскәү шәһәрендә эшләп килә. Кайда гына эшләмәсен, аны һәр вакыт дуслары, хезмәттәшләре, гаделлеге, тырыш булуы өчен яратып хөрмәт иттеләр. Бу якты дөньяда аның олы горурлыгы ул батыр улы Дамир. Кадерле без, матур юбилееңа син инде әни генә түгел, бик сөекле әбекәй буларак та җитештең. Бу тормышта тагын ни кирәк булсын соң бәхет өчен? Без әти-әнисенә килгәндә балабыз олы күңелле һәм җылы йөрәкле кеше. Көн сайын шалтыратып хәлләр белешә, мөмкинлеге чыккан сайын кунакка кайтып, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Без балабызга моның өчен олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бер генә дә йөзебезне кызартмыйча, гел сөендереп яшәгән өчен үз балаң, онугың да сине олыкласын. Кадерле балабыз, сөекле сеңелебез һәм апабыз. Гомерләрнең матур сызыгына килеп җиттең. Бу исә хатын-кыз өчен бары тик дөньяны аңлап, аның һәр көнен кадерләп яши башлый торган мәл генә. Әле картаерга ерак, инде яшьлек җүләрлеге артта калып, сиңа акыл тупланып, асыл зат булып җитештең. Ниләр телиек икән соң без бу бәйрәмеңдә? Әлбәттә, иң кыйммәтле зат саулык телибез. Кәефләрең юк-барга төшмичә, тормышыңнан ям, тәм табып, безне сөендереп, әле озын-озак яшә. Тормыш, язмыш, алар төрле-төрле, ошамаган берсе-берсенә. Кемнәргәдер өйеп бирә, кемнәрдәндер нидер күпсенә. Берәүләрне туганда ук зурлый, икенчесен сыный озаклап. Кемгә ача бәхет капкаларын, кемгәдер бикли озаклап. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Үткән инде. Хәзергегә сөенеп яшәсәңче гомерне. Котлы булсын синең туган көнең. Син булганда безгә бик рәхәт. Бу дөньяга туганыңа, булганыңа барысы өчен балабыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле Гөлфия Адылшевна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп.